Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина угатыба кайбер темалар турында. Яш микрорайонга яңа мәктәп шолда белем бирү учреждениесе төзелә башлады, ул кайда урнашачак. Бәйрәмнәр узды, Азатлык мәйданында инсталляцияләрне һәм чыршыны җыя башладылар. Автомобильчиләр ишек аларындагы кардан чистартылмаган юлларга зарланса, коммуналь хезмәткәрләр автомобильчиләргә дәгъва белдерә. Ишек алды җыештыручылары белдергәнчә, машина хуҗалары тимер атларын калдырып махсус техникага кар чистартырга комачаулый. Бу хакта алар минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтовага сөйләделәр. Менә шулай итеп, махсус техника тукталган машиналар арасында маневр ясарга тиеш. Коммуналь хезмәткәрләр раслаганча, алар кар чистартылачагы турында алдан ук кисәткән. Тик кайберәүләр аларны соңга сукмый, ә үзләре ишек алларында чистартылмаган юлларга зарлана, ди ишек алды җыештыручы Ольга Садыкова. Мы объявление расклеивали в субботу и на подъезд на каждую машину. Сегодня с утра дежурим. Все машины стоят, все абсолютно стоят машины. Вот так. Люди сами виноваты, люди не понимают эту работу. Я снимала фото, выкидывала, высылала в сеть, чтобы люди видели, убирали машины. Чтобы это же для нас делается, не для кого-то. Но, к сожалению, нет. Вот справа стоит машина вообще на проезжей части, человек даже не потрудился убрать. Комсомол районы хакимияте хезмәткәрләре аларның үтенечләрен игътибарсыз калдырмаска һәм машиналарны күчерергә чакыра. Явым төшемнәр белән көрәш нон-стоп режимында алып барыла. Һәр предприятие билгеләнгән участок өчен җавап бирә. Шәһәр юлларын чистарту эшләре көн саен алып барыла. Шәһәр урамнарын безнең Муппат предприятиесе чистартса, шәһәр ишек алдыларын безнең идарәче компаниялар чистарта. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә, парковкаланган автомобильләр рәвешендә киртәләр булмаса, ишек алдын кардан чистарту өчен бары берничә сәгать вакыт кирәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. ЮХИДИ инспекторлары суд приставлары белән бергә бурычларны ачыклау буенча уртак рейдлар үткәрделәр. Чираттагы профилактик чара нәтиҗәләре турында хезмәттәшебез сөйләячәк. Беренче хокук бузучы үзен зак көттермәдән номерларына юл комплексы камерасы белән сканерлаганнан соң система милекченең түләнмәгән штрафлары барлыгын күрсәткән. Машина йөртүчене суд приставлары бүлегенә озаттылар. Соңрак юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган өчен аның 30 мең сумнан артык бурычы ачыкланган. Бу 50дән артык административ штраф дигән сүз. Я арендатор машин. Мне приставы остановили, сказали, есть задолженность. Позвонил хозяину, он сказал, что письма не приходили, может, из-за праздников, может, что. Все, уточнил сумму, оплатил. Бераз соңрак дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тагын бер хокук бузучыны ачыклаган. Ул 45 яшьлек Лада Гранта автомобиле йөртүчесе булып чыга. Установлено, что собственнику транспортного средства имеется задолженность по административным штрафам за нарушение правил дорожного движения в сумме более 60 тысяч рублей. Службой судебных приставов наложен арест на имущество, а именно на автомобиль «Лада». Автомашина помещена на спецстоянку. ЮХИДИ белән мондый күңелсез очрашулардан качар өчен суд приставлары хезмәте бүлеге сайтына күз салырга кирәк. Әгәр дә әҗәтләр бар икән, шундук бурычны түләргә дә мөмкин. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең бер читырган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. 34-нче комплекста яңа мәктәп төзелә башлады. Исегезгә төшерәбез, элек бирдә иске Комсомольский гараж кооперативларының берсе урнашкан иде. 2020 елда бокслар сүтелә башлады. Территорияны белем бирү учреждениеләре биналары төзү өчен билгеләделәр. Балалар бакчасы берничә ел эшли, тиздән мәктәп үз ишекләрен дә ачачак. Эшләр кайчан тәмамланачак? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Төзүчеләр мәктәпнең беренче катын төзи башладылар. Бина 4 катлы, 2 бассейнлы булыр дип планлаштырылган. Бу чаллыда тагын икенче зур мәктәп булачак. Ул 1501 укучыга исәпләнгән. Мәктәптән берничә адым ераклыкта Калейдоскоп балалар бакчасы да урнашкан. Әзерлек төркемдәге кайбер сабыйлар яңа белем бирү учреждениесенә беренче сыйныфка барырга мөмкин.
Ну, у нас всего одна подготовительная группа, 19 детей. Ну и, конечно же, родителям и удобно очень, что и детский сад, и школа находится рядом, потому что одного ребенка в сад приводят, одного ребенка в школу. Мәктәпнең кирәклеге турында 34-нче комплекста яшәүчеләр дә сөйли. Алар сүзләренчә, микрорайоны яшь, балалы гаиләләр күп. Якындагы мәгариф учреждениеләр исә тулы. Вообще здесь получается новый микрорайон, очень много детей. И вот даже 30-я и 41-я школы, которые в 37-м, 36-м комплексе, там дети учатся в 2 смены. Поэтому еще одна школа, она разгрузит те школы, и, наверное, там будут дети учиться в 1 смену. Следующая школа я смотрела в 36-м комплексе, там далеко надо идти, поэтому, думаю, все-таки надо. Было бы хорошо, если бы она здесь была. Если бы тут, конечно, школа была, было бы отлично, потому что у нас многоквартирные дома. Вот там вот по 250 квартир в подъезде есть. Детей-то много, молодые же семьи обычно в новостройках дома покупают. Бу программаның үзенчәлеге шунда ки, ул дәүләт шәхси партнерлык кысаларында тормышка ашырыла. Татарстан мәгарифне үстерү дәүләт программасы буенча 3 проект кына сойлап алынды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа елны каршыладык, хәтта иске елны да озаттык. Бәйрәмнәр узды. Бүген Азатлык мәйданында инсталляцияләрне һәм чыршыны җыя башладылар. Яшел чибәркәй бер ай чалларны сөендерде һәм бәйрәм кәефе бүләк итте. Тулырак мәгълүмат безнең материалда. Торак йортларда, биналарда һәм проспектлар буенча яңа ел утлары сүнәчәк. Иртә җыештыралар. Барысы да иллюминацияләргә сокланып туя алмады әле дип белдерә чалылылар. Кайберәүләр хәтта бәйрәмне беразга гына булса да озайтуны да сорыйлар. Кызганыч, конечно, но бит инде алар җәй буена аны калдыра алмыйлар. Икенче җылга тагын да матуррагын ясарлар, Алла бирса дип ышанып калабыз. Жалко, конечно. Очень красиво сделано было. А успели тут уже пофотографироваться, с семьей погулять? Да, успели. Яктылык фигуралары электр челтәрләреннән аерылган. Эшчеләр Мәри янындагы төп чыршыны һәм бизәү әйберләрен сүтәләр. Сүтү җыя эшләрен яшел чибәркәй янындагы боз киртәләреннән башладылар. Сейчас треугольники уберутся, потом уже техника подъедет, которая будет елку сверху начнет разбирать постепенно. Вот эти лучи снимут, потом звезды снимут, игрушки попутно будут сниматься. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре сүзләренчә, эшләр бер көндә генә тәмамланмаячак. Шулай ук яңа елга бизәү әйберләре проспектлардан да алыначак. Файзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.